ул юри кагыйдәләрен бузу кеше үлеменә китерә. Гаепләнүче зыян күрүченең гаиләсенә 1 200 000 күләмендә акча күчергән. Гаепләнүчегә нинди яза чыгарылыр? Үтергән, кыйнаган һәм талаган. Түбән Камылы бер юлы 3 җинаять мәддәсе буенча гаепләнә. Хәтер Шылбыры. Әйдәгез әтиемне күрергә, минем дә әтием бар бит. Фатих Кәримнең кызы 27-нче мәктәп музеендә әтисенә багышланган экспозиция белән танышты. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Масадуллин, хәерле кич. Юл йөрү кагыйдәләрен бузу кеше үлеменә китерә. Түбән Камада исерек килеш руль артына утырып, югары тизлектә кюветка очып төшкән ир-ат буенча суд тикшерүе дәвам итә. Көчле бәрелеш нәтиҗәсендә пассажир хатын-кыз урында ук үлә. Суд утырышыннан безнең репортаж. Әлеге язма Юность лагеры тирәсендә урнашкан видео күзәтү камерасыннан алынган. Кадрлардан күренгәнчә, Kia Rio автомобиле юлга кузгала. Икенчесе видеорегистратордан ир-ат белән хатын-кыз урыннарын алыштыралар. Ул рульгә, хатын-кыз янына утыра. Монысы авария булганнан соң 15 минуттан. Ир-ат җиңелчә тән җәрәхәтләре алса, 41 яшьлек Түбән Камылы урында ук үлә. Юк иде инспекторларын һәм ашыгыч ярдәм хезмәтен узып баручы башка машина йөртүче чакырта. Табиблар шунда ук спиртлы эчемлек исен сизәләр, ләкин Ират руль артында утырмавын белдерә. Ират ашыгыч ярдәм машинасында иде. Ул машина йөртүчеме дип сорадык. Алар белмибез диделәр, аны хастаханәгә алып киттеләр. Аннан алкоголь исе килә иде. Ир-егет юл йөрү кагыйдәләрен бозуда гаепләнә. Аңа 5 елга кадәр тимер рәшәткә яны. Гаепләнүче соңга кадәр руль артына утырмау турында сөйләсә дә сүзләрен кире ала. Шулай да алкоголь эчемлекне кайгыдан эчтем ди. Юлга кузгалганчы шишә спиртлы эчемлек алган идем. Тынычланыр өчен салоннан аны табып эчтем. Авария булгач кына. Ират әйтүенчә авария сәбәпчесе көчле кар булуы. Борылышта идрәне югалтып агачка бәрелә. Алда утыручы хатын-кыз урында ук үлә. Гаепләнүче зыян күрүченең гаиләсенә 1 200 000 күләмендә акча күчергән. Шул рәвешле ике як дуслык килешүе төзегән. Шулай да гаепләнүчегә нинди яза биреләчәген суд хәл итәчәк. Утырыш 2 февральгә билгеләнгән. Гөлия Нигъмәтуллина, Эльвира Сафиуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Үтергән, кыйнаган һәм талаган. Түбән Камылы бер юлы 3 җинаять мәддәсе буенча гаепләнә. Вакыйга узган елның октябрендә була. Гаепләнүчене кунакка чакыралар. Квартирага 4 кеше килә. Соңыннан алар арасында тавыш чыгып, кул көрәше башлана. Нәтиҗәдә бер кеше үлә, өчесе тән җәрәхәтләре ала. Суд эскәмиясендә утыручы вакыйга урыныннан ашыгып чыгып киткәндә башка кеше курткасын эләктергән. Хәзер аны караклыкта да гаеплиләр. Иратка 11 елга кадәр тимер рәшәткә яны. Ләкин әлеге эшкә нукта куярга әле иртәрәк. Чираттагы утырыш 2-нче атнага билгеләнгән. Прокуратура 7-нче мәктәптә тикшерү эшләрен тәмамлады. Әлеге шау-шу ашханәдә 7-нче сыйныф укучысына химик матдә сипкәннән соң куба. Ир баланың башы, муены, аркасы пешә. Ул хастаханәгә эләгә. Әлеге вакыйгадан соң укытучылар укучылардан сораштыру үткәрелә. Ләкин бернинди дә мәгълүмәт ачыкланмый. Зыян күрүче малайның әнисе әйтүенчә, алар бер-берсен яклыйлар. Гаилә әлеге хәлгә нукта куярга була. Агач бутакларын кискәннәр, ләкин җыештырырга онытканнар. Спортивный урамындагы 9-нче йортта яшәүчеләр халык контроленә шундый зор калдырганнар. Идарәче компаниядә аңлатуларынча, хәзер шәһәр буенча корыган бутакларны кисү бара. Моны коммуналчылар йортта яшәүчеләр гаризасы буенча эшли. Коры чыбык-чабыкны иртәгә чыгарачаклар дип вәгъдә бирделәр. Халыкларның заявлениесен карап, экология отделын чакыртып, без шу агачларны осматривать итәбез, карыйбыз һәм бутакларын кисәбез. Шул бутакларны кискәннән соң үсә яңа бутаклар, алар яшелләнәләр, матурланалар. Бу анда калган бутакларны без уже шу көннәрдә чыгара башладык, иртәгә без аларны чыгарып бетерәбез. Татар әдәбияты белән кызыксынучы һәр кем диярлек. Аның сугыш турында язылган шигырын яттан сөйләп бирә ала. Балалар исә гармунчы Аю белән җырчы Маймыл әкиятен яратып укый. Сүз татар фронтовик шагыйре Фатих Кәрим турында бара.
27-нче мәктәптә аның истәлегенә багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Быел батыр сугышчы һәм татар халкының бөек улына 109 яшь тулган булыр иде. Очрашудан безнең төшерү төркеме репортажы. А тут мене ладошка, мене хазер мені шунди кулом, мене кішкіна ладошка, ані обладзіцит кяниде карандаш білян, і язда, это моя ладошка, здоровиться з твоєю ладошкою. Мене шулай хотя бы біз, аті білян, куріше біз імеш. Лейле Каримова әтезіні езған хуатын қадырләп сақлай суғы шырында қыз бала яқын кішісі білен қағаз ошағына оралаша, қаллерін сұраштыра қол рәсім жібәрі. Душманға беріш мәске үнді. Нәне қышық әтезін сыңғы тапқыр 4 ешінде көре. Фотих Карим оқланып түрмәден қойтқан бұла. Бұл мезгіліне Лейле ханым ғымыр бұй ерек түрінде сақлай. Әнемді күнделікті оқыдым. Лейле бүттін балаларға әйдәгіз әтемді көріға менімді әтем бар бит. И бүтін балаларына канцелярияға алып келдім әтеймді қарарға. Фатих Кәримнің хатлары, китаплары, фотосуретлері 27-ші мәктеп музейінде сақлана. Ул білім беру йыртының бірінші директоры тәқдимі білен 99-ші елді ашыла. Мұнда татар шағырының тұрмыш жылы хәм үжатын үйренелер. Оқытушылар хәтті Фатих Кәримнің туған оғылы айет білен тұғыз ілімтәдә тұра. Башқұртстан белән Татарстан арасында ике күпер зур бер күпер салынды дип әйтергә кирәк. Без 20 ел хәзер хезмәттәшлек итәбез, бер-беребезгә ярдәм итәбез, бер-беребезгә кунакка йөрешәбез, материаллар туплыйбыз һәм шушы тупланган материалларны балаларга җиткерергә тырышабыз. Сугыш башлангач Фатих Карим яраткан хатыны һәм ике кызын калдырып китә бирдә зур батырлык күрсәтә. Мылтык белән генә түгел, үткен каләме белән дә җиңү көнен якын айтырга омтыла. Ул 150 шигырь, 8 поэма һәм 2 чешмә әсәр иҗат итә. Шулай үзен төрле жанрларда сынап карый. 45-нче елда ул сугыш кырларында һәлак була. Батырлыгы өчен 1-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы һәм Кызыл Йолдыз орденнары белән бүләкләнә. Егерме жиденче мәктәптә Фатих Карим истәлегенә багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Быел татар халкының бөек улына 109 яшь тулган булыр иде. Килгән кунаклар арасында Ойыт авылының мәктәп укытучылары һәм Фатих Карим исемендәге музей хезмәткәрләре дә бар. Безнең музейның үзенчәлеге музей Фатих Карим туып үскән йорт тупсасына урнашкан. Шуның белән дә ул безнең өчен бик кадерле. Безнең экспонатлар арасында Фатих Керимнең үзе кигән күлмәге, рубашкасы дип әйтегендә, бедерләр күлмәге, аның язу әсбаплары саклана. Лейле Каримова әтисенең истәлекләрен барлап мәктәп укучыларына сөйли, нәкъ аның хатирәләре һәм әнисе язып калдырган көндәлек ярдәмендә татар халкының бөек улы онытылмый. Әлбина Вәлиева, Максим Липин, Энтер Янклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Казанда Хиндстан көнен билгеләп уздылар. Татарстан халыклары дуслыгы йортында әлеге милләт биюләре, җырлары һәм киносы күрсәтелде. Чарада Хиндстаннан килгән махсус кунак җырчы Симон Ситху да катнашты. Артист музыка белән 7 яшьтән шөгыльләнә башлаган. Кунак башкалада беренче тапкыр. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы вәкилләре Уфага барып кайтты. Алар бу көннәрдә Нур театры һәм Башкортстан дәүләт педагогика университеты җитәкчелеге белән күрешеп, тәҗрибә белән уртаклашты. Очрашу барышында киләчәккә планнар, проектлар һәм чаралар турында сөйләшүләр узды. Владивостокта беренче мәчет төзеләчәк. Барлык эшләр яз көне башланыр дип көтелә. Иман йорты төзелешенә 100 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Төбәк башлыгы Приморье ул күп милләтле як дип билгеләп узды. Бу чыннан да шулай, биредә 158 милләт вәкиле яши. Шуларның 100 меңнән артыгы мөселман. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР канал белән бергә булыгыз. Бүгінгі әмінә шулар, мин Рөстәм Асадуллин сізні білен келесі ұшырашуларға қадар соғылашам. Исән, имен болғыз.
31 гыйнварда Түбән Камада аяз көн, көндез 13, төнлә 16 градус салкын булачак. Жил көньяк көнбатыштан секундына 4 метр тизлеккә кадәр. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 748 мм тәшкил итә. Синоптиклар фаразлауынча, ялларга бераз җылытачак.